Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Көймәдә йөрү фаҗигага китерде. Шалы коткаручылары камада батып үлүчеләрне эзли. Галимнәр һәм табиблар авыруларны читтән торып тернәкләндерү ысулларын өйрәнә. Бүген дистанцион реабилитациягә багышланган фәнни-гамәли конференция узды. Шалының балалар бакчаларында урыннар җитәрлекме? Ни өчен ата-аналар мәктәпкәчә белем бирү белгечләренә чират торырга мәҗбүр? Коткаручылар һәм волонтерлар камада баткан ир-атларны эзли. Кичә кич Бәткә авылында 5 кеше моторлы көймәдә йөри. Әмма моның ахыры аянычлы тәмамлана. Батып баручы 3 кешене җирле балыкчылар коткара. Тик икесенә ярдәм итәргә өлгермиләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Одежду даже стих раздевали, вот резали, вот так вот. Виталий Евтеев авылдашларына ничек ярдәм күрсәтүен сөйли, аны биредә җирле коткаручы дип йөртәләр. Су буена якын яшәгәч, мондай операциядә еш катнашырга туры килә ди ул. Бу юлы ярдәм кирәк дип телефон аша хәбәр итәләр. Балыкчы уйлап та тормыйча дусты белән ярдәмгә ашыга. Троих успел я спасти, а вот один ушел до меня, мы когда еще ехали, уже сапоги плавали. Он, видимо, до этого ушел уже. А вот Антоху, друга, я видел на глазах, представляете? Молодой. 25, что ли, 27 лет. Көймәдә 4 ир-ат һәм 1 хатын-кыз була, 26 һәм 42 яшьлек ир-атларның гәүдәләрен әле дә эзлиләр. Махсус җайланма именно шул суда батучыларны эзләү буенча, аларны эшкә табылган чиракта эшкә күтәрү буенча җайланма инде. Водолазный безнең специалистлар 12 метрга кадәр генә суда эшлиләр, су астында. Бүгенгесе көндә камада тирәнлеге аның 15 метрдан 18 метрга, бар җирләре 20 метрдан да. Эзләү эшләре дәвам итә. Һава торышы аркасында бу эшчәнлекне актив рәвештә алып барып булмый. Коткаручылар кеше судноларга су өстенә чыгу тыела дип кисәтә. Тыю махсус билгеләр урнаштырган чыгымәлдә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Коткаручылар шулай 62 яшьлек ир-атны да эзлиләр. Кичә иртән ул балыкка дип прибрежный бакчачылык ширкәте территориясенә чыгып китә. Якыннары белдерүенчә, үзе генә була. Әлеге ир-атның ВАЗ-21-05 модель автомобилен генә таптылар. 5 утра ушел на рыбалку и пропал. Там региональный поисково-спасательный отряд. Поселке Новом, который базируется, они там работают. Ну и наш госинспектор также там. Бүген Ашыгыш медицина ярдәме хастаханәсендә бик үзенчәлекле фәнни-гамәли конференция узды. Алимнар һәм табиблар авыруларны читтән торып тернәкләндерү ысулларын карадылар. Аның ярдәмендә кеше хастаханәдән соң табиб күзәтү астында өйдә дәвалана. Дистанцион реабилитация Россия өчен яңа һәм бик перспективалы юнәлеш. Әлегә ул Мәскәүдә һәм Ивановода гына кулланыла. Бу яңалык нәрсәдән гыйбарәт һәм ул безгә кайчан киләчәк, хәбәрчебез Римма Әхмәтовадан. Итак, верхняя строчка нас интересует. Уникаль күренеш. Ауру өйендә медицина инструкторы БСМПның конференц залына аның белән шөгыльләнә. Элемтә интернет аша. Бу дистанцион тернәкләндерүнең бер алымы. Яңа методиканың өстенлекләре күп. Кеше үз өендә, әмма табиб күзәтү астында дөрес итеп дәвалана. Ул аралаша, күңел төшенклегенә бирелми. Ә бу мәгълүм китерелүне күпкә тизләтә. В этот момент родственники тоже обучаются работать с пациентом. Они начинают понимать, как ему помогать, что делать, и они сами становятся в итоге теми людьми, которые в перспективе, в его дальнейшей жизни, являются его поддержкой и грамотно помогают ему восстанавливаться. Пациент моның өчен акча түләми. Элемтә чаралары, медицина приборларын, тренажерларны хастаханә үзе урнаштыра. Аларның кайберләрен бүген безнең төбәк табибларына эшләтеп күрсәттеләр. Мисалга, аяк-кулларга механотерапия уздыру җайламасы. Ул инсульт, ДЦП һәм башка бик күп төрле авырулардан кулланыла. Если проблемы с ручками, то фиксируются ручки. Если ножки, то ножки. И нажимается очень простой интерфейс, как мобильный телефон. Күрсәткечләр барысы да язылып бара, табиб аларын даими тикшереп тора. Тернәкләндерү курсы авыру түренә карап 2 чатны һәм күбрәк булырга мөмкин. Яңа дистанцион методика Россиядә 4 ел элек кертелә башлаган. Галим табиблар аның нәтиҗәләрен югары бәяли. Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы якын киләчәктә аны республикада кулланырга планлаштыра. Самое ценное в данной конференции – это как раз последняя часть мастер-класса, когда нам профессионалы показывали, как работать с пациентом, который находится дистанционно. Такого опыта, большого опыта в Татарстане пока не было. Министр орынбасары белдерүенчә, телемедицинаны киң кулланышка кертү өчен республикада бөтен мөмкинлекләр бар. Шаллы юнәлештә беренче карлыгач булырга мөмкин. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Дөрес сакланган очракта балның файдалы үзлекләре югалмый. Әмма натураль һәм сәламәтлек өчен файдалы булган балны табу җиңел түгел. Әйтергә кирәк, Чаллыда бал ярминкәләре еш уза, ассортиментта киң. Ә сыйфатлы балны ничек сайларга киләсе сюжетта. Шын балны таныш сатучылардан алсаң яхшы. Пегановлар Чаллыга беренче тапкыр гына килми. Алар Краснодар, Адыгея, Башкортстан өлкәләреннән 20 төрледән артык бал алып килгән. Сатып алучыларга аның тәмен урында ук татып карау мөмкинлеге тудырылган. Иртә белә холодный салкын суга бал мешать итеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай иткән. Һәр иртәне шулай, менә шулай итәбез бездә. Моннан тәмләп чәй эчәбез, кыймаклар пешереп. Тәкъдим ителгән балның барлык төрләре дә файдалы үзлекләргә ия. Ач карынга бер кашык бал капсаң, организмга көндәлек витаминнар нормасы эләгә. Юкә балын күбесе яратып ала, хаштанлыкын экзотика яратучылар үз итә. Еще есть у нас такой мед диких пчел. Этот мед вообще занесен в Красную книгу. Это единственный мед, который не качается, а отжимается путем отжима. Там присутствует маточное, трутневое, пчелиное молочко. Такой сорт, как маточное молочко. С этого меда вообще надо начинать каждое утро. Для иммунитета незаменимая штука. Каштановый мед. Это очень мед долго не кристаллизуется. КамАЗ мәдәният йортында балны арзан бәягә сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры нибары 1000 сум. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә Чаллыда 23 апрельгә кадәр булачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген шәһәр судында тәблиги җәмәгать тыелган экстремистик төркемгә карата җинаять эше буенча суд утырышы башланды. Гаеплеләр эскәмиясендә 9 кеше, иратларның иң яшенә 28, өлкәненә 53 яшь. Аларның экстремистик эшчәнлек алып баруда гаеплеләр тикшерү сүзләренә караганда, алар 2014-2016 елларда яшерен очрашулар, җыелышлар оештыра. Чаллы, Казан, Азнакай шәһәрләрендә яшәүчеләрне дә үз төркемнәренә җәлеп итә. Аларны 2016 елның октябрендә кулга алалар. Тинтү вакытында фатирларында тыелган китаплар, электрон документлар, агрессив исламны пропагандалаучы язмалар табалар. Суд ябык режимда уза. Хөкем карары якын арада чыгарылырга тиеш. Балалар бакчаларында урыннар бирү дәвам итә, әмма белгечләргә чират кына һаман кимеми. Ятәниләр дәүләт хезмәтләре сайтында тәкъдим ителгән бакчаны алмаштыра алмый, шуңа күрә белгечләрнең һәм үзләренең вакытларын алып мәктәпкә белем бирү идарәсенә килергә мәҗбүр. Башкарма комитетта безгә әлеге хатада дәүләт хезмәтләре сайты администраторлары гаепле диделәр. Анда туры килмәгән бакчаны алмаштыру функциясе каралмаган. Шуңа күрә бакча оешкан яки ерак булган очракта яңадан идарәгә килеп гариза язарга кирәк. Әмма бу очракта якында урнашкан бакчада урыннар бушаганын көтәргә туры киләчәк. Без үзебезнең Чаллыдан министерствога мөрәҗәгать иттек. Балаларны бер садиктан икенче бакчага күчерү функциясендә ачу буенча мөрәҗәгать иткән идек. Шыранда бүгенге көндә безнең мөрәҗәгать буенча эшлиләр һәм инде без шунда якын арада шушы функция килеп чыгуына ышанабыз, көтеп калабыз. Татарстанда 26 апрельдә хатын-кыз игътибары женское внимание кайнар линиясе эшли башлый. Биредә мәктәпкә беренче сыйныфка кабул итү, балалар һәм яшүсмерләрнең җәйге ялын оештыру мәсьәләләре буенча сораулар бирергә мөмкин булачак. Бу хакта Татарстан дәүләт советының матбугат хезмәте хәбәр итә. Көн дәвамында иртәнге 8-дән кичке 7-гә кадәр Татарстанда яшәүчеләрнең сорауларына дәүләт советы депутатлары, Татарстан мәгариф һәм фән, республиканың яшьләр эшләре һәм спорт, хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыклары вәкилләре, кеше хукуклары, бала хукуклары буенча аппарат хезмәткәрләре, җәй үзәге, Татарстан яшь юристлар ассоциациясе, Казан, Чаллы һәм Әлмәт мэриялары хезмәткәрләре җавап бирәчәк. Бу сезгә иш күрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз.